Hayırlı gün, Fərzənə Xəybullah qızı. Hayırlı gün. Biz sizi күрүбезгә Milli Kitapxananın toğrudusu булуыгызга рәхмәтлебез һәм шатбыз. Һез Фәрзәнә Xəybullah qızı, birinче тапкыр кулыгызга китапты алуыгыз хәтерегездәме? Birinci tapqır kitapты қолыма алуым ол 6 яшьтәр тирәһендә булгандыр, чөнки мин гаиләле 5нче бала, апайдарымның укыган китаптарының һүрәтләрен карап, ничек тизрәк укырга өйрәнергә икән дип хыяллана торгайным һәм мин буйга озын идем, башка балаларга караганда тистерҙәрем араһында мине хәтта мәктәптә кушаматым турна була торган, турна дип йөрттеләр мине. Шуга мин 6 яшь тулыр-тулмастан мәктәпкә бардым, чөнки безнең авылда балалар бик әз. Мин уйлайм инде хәзерге акылым менән укытучыга балалар һаны җитешмәгәнлектән мине йөрткәндер дип инде. Без беренче сыйныфта укыганда без 2 генә бала укынык. Менә исемле кыз һәм мин. Димәк, һезнең китапты күрү, кулга тоту гаиләгездә. Гаиләбездә нәйе кызыкканау, шуның минең агайым ул белеме буенча техник яктан белемле булһа, ул күмәртәләп китапхананан китап ташый торгайны. Ул алып кайткан китаптарның береһен дә калдырмай, ул күрмәгәндә мин укый торгайным. Фәрзәнә Хәйбулла кызы Губайдуллина, язучы, шагыйрь, тәрҗемәче, Башкортостандың атказанган мәдәният хезмәткәре, Россия Федерациясының халык мәгарифе отличнигы, язучылар союзы агзасы. Улар әлбәттә теге Семья Рубанюк, Сердце Бонневора, шундайрак китаптар, патриотик хикмәткеле, әлеге һәмәк теләһендәй китаптар юк бит инде, үз нәшер менән сыккан. Шуга классика, күбрәк классика менән. Русский лес, Леонид Соболевтың шундай китаптарды мин 5нче, 6нчы сыйныфтарда укыганда уларды мин карап укып сыкканым ентекләп. Шулай. Менә шундай күзәтү алып барабыз, безнең очрашуга, аралашуга килгән шәхестәребезнең әдәбият дөньясына нигез һалынуы гаиләнән. Оларның я ата-әсәләре, я агайдары, апайдары укып, китапка һөю тәрбияләгәннәр. Һәм улар шулай итеп иҗат дөньясына, әдәбият дөньясына сумганнар. Һез беренче тапкыр иҗат итүегезнең йимеше ниндәй булды? Шигырь яздыгызмы, әллә хикәя язып маташтыгызмы, иншалармы? Ничек? Беренче сыйныфта укыганда мин тәүге шигырымды яздым. Безнең ак тояклы кәҗә бәрәсебез нимәнәндер вафат булдыла. Мин шуның кайгыһынан шигырь язып класска алып барып укыным да, шуның укытучы апайыбыз, "Эй, матур язылган бит, әйдәгез, нигә класстың гәзитенә язып куяйык" дип, шулай итеп гәзит битенә, уның бездә малайдар менән үсекләшү яман була торгайны. Үсекләү теге белеп калдык та, шигырь юлдары менә үсекләһәң, малайдар ныграк тәэсир итә. Шуга шигырь язабыз да инде кызлар, шул малайдарды шулай итеп үсекләйбез. Чөнки улар безнең сәстән тарткан була бит инде. Шул я партага акбор менән һызып куялар, ултыраһың да күлдәгеңә аклана бит инде, шулай. Улар шулай итеп шаярабыз, уларны үсекләйбез тел менән инде. Тел менән yetkерү, һүз менән yetkерү ныграк тәэсир итә. Унан без 5нче сыйныфта укыганда безнең класста Мәсәгутов Сәмигулла дигән малайның әсәһен Мәскәүгә һавынсы буларак ебәрделәр күргәзмәгә. Бөтә дөнья күргәзмәһендә ул шуннан бер ток китап алып кайтты. Безнең һәр укучыга китап бүләк итте. Миңа эләкте инде Родная поэзия дигән китап. Унда Россиядә яшәгән барлык язучы, барлык республиканың язучыларының шигырьләре тупланган инде. Шул тиклем ул китап минең өстәлемдән төшмәне. Мин беркем дә кушмаһа шул шигырьләрне ятлап, яттан һөйләп, гомумән мәктәптә нинди кисә булһа, мин сәхнәлә шигырь һөйләй торгайным. Ватып емереп булһа русча, чөнки мин башкорт сыйныфында укыным, беренчедән алып
мәктәпте тамамлагансы шуға күп вакыт ятларга яраттым шигырьде. Бер кем дә кушмай, мин үзем ятлайм. Шул әдәбиятка ышану шулай булгандыр. Шуннан 6-нчы сыйныфта укыганда мин Ян-Шишмә гәзитенә, Ян-Шишмә түгел әле ул вакытта Башкортстан пионер яңа оештырылган гәзит, шигырымды ебәргәйнем. Уны нишләптер Ян-Шишмә гәзитендә түгел, Ленинцы гәзитендә, ул Ленинцыга яшьтәр гәзите ине, әлеге яшьлек һымак, ләкин тәрҗемә гәзит. Шунда мине мактап мәкалә язгандар ине. Шул менә үз өстендә эшләһә, киләсәктә унан шәп шагыйрь сыгыр ине дип. Шуны укытучыбыз күреп калып, Яһания дигән башкорт теленнән безне укытты. Ул күреп калып, менә һин язышырга тиешһең дип, шулай әйтеп, әдәбиятка укытучыларның да бик йогынтыһы яхшы, шәп булды. Сезгә дөрес юнәлеш биргәннәр. Әйе. Минең иң яраткан дәресләрем әдәбият була торгайны. Мин көне-төне китап укырга ярата торгайным. Бездә электр уты 12-гә тиклем янала, 12-нән һуң һүндерәләр. Мин 2 якка 2 май шәме лампа куеп, керосин лампаһы куеп, төне буе китап укый торгайным. Әсәем килеп әрләгәнсе, шул китап укып утыра торгайным, шундай. Күп китап укыным инде, ысынлапта. Бына һеҙҙең осорда, үткән быуат осорында әдәбиәт уҡыу, китап уҡыу культы ныҡ көслө булған. Бик шатбыҙ. Һәм бына бөгөнгө заманға килгәндә беҙҙең китаптарыбыҙҙың электрон вариантында хәҙер интернет селтәре аша уҡыу күҙәтелә, уҡыйҙар. Һеҙ нисек ҡарайһығыҙ? Һеҙгә китапты тотоп уҡыу оҡшаймы, әллә интернет селтәрендәге китаптарға ҡарашығыҙ нисегерәк? Мин шул тиклем ҡағыҙ китапты тотоп уҡырға яратам. Мин интернет селтәре аша кинофильмдар гына ҡарарға яратам. Совет заманындағы үҙем теләгән киноларҙы эҙләп табам да шуларҙы. Ә былай, минең өстәлдә генә ята торган бер нисә китап бар. Ул беҙҙең республиканан русса ижад иткәндәрҙән Камил Йыһаншиндың тәбиғәт тураһында, хайвандар тураһында ул иҫ китмәле яҙа бит инде. Һәм Жәлил Кейекбаевтың туғандар һәм таныштар, оның тел байлығы, оның күҙәтеүсәнлеге, оның тәбиғәтте һүрәтләүе шул тиклем юғары кимәлдә, шул тиклем тәрән эшләнгән, ҡабат әйләнеп шуны уҡыйым. Сөнки ул әллә ниндәй яңылык та асмай һымаҡ, һәм шул уҡ ваҡытта һоҡланыу тыуҙыра. Уның тел байлығы ул иҫ китмәле. Ә бына йәштәрҙән инде, йәш яҙыусыларҙан мин шул Ғафури районы ҡыҙы Рәйлә Сабитованың әҫәрҙәрен бик ҡыҙыҡһынып уҡыйым, бигерәк тә Артыҡ бикәһе ныҡ оҡшаны. Шулай теленең иҫ китмәле байлығы ул нәмәнән килә тип уйлайым. Бына күп йәштәр ҡалаға ынтылалар, ҡалала барыбер телдең байлығы юғала, тел һайыға. Рәйлә Ғафури районында йәшәгәнгә күрә тип уйлайым инде, теле иҫ китмәле бай. Сөнки ауылдағы бөтә күренештәр, халыҡтың һөйләше уның әҙәби әҫәрҙәренә күсә бара һәм халыҡтың теле юғалмай ауылда йәшәгән яҙыусыларҙың әҫәрҙәрендә. Ул йәшәгән мөхит телгә бай мөхит. Әйе, бай мөхит, әйе, шуға юҡҡа Жәлил Кейекбаевтың яҡташы бит инде, юҡҡа ғына түгел, шуға тел байлығына килгәндә прозаиктарҙың, әлбиттә, әлеге беҙҙең замандаштар Таңсулпан Гарипованың әҫәрҙәре иҫ китмәле бай, Гөлнур Яҡупованың шулай ҡатындар роман телдәре шундай уҡ бай. Ир егеттәрҙән, беҙҙең замандаштарҙан Флюр Ғәлимовтың ул заманса башҡорт байы тураһында яҙһа ла, яңы башҡорт, әйе. Беҙҙең яҙыусылар араһында башҡорт байы тураһында тибеҙ ҙә ҡуябыҙ инде. Теленең байлығы үҙенсәлекле, бик күп мәҡәлдәр, бик күп әйтемдәр ҡуллана бит инде. Шул тел байлығы. Ринат Камалдың
шулай романдарының, оның да тілі үзенчәлекле, ул үзенең ягының диалектларын кулланып яза бит инде. Шуңа ана шул диалекттар кулланып язы, ул бик тілді байыта, бигрәк тә яшь укучыларның телен байыта. Менә Совет осорында язылган романдарды, мәсәлән, менә Денис Исламовтың әсәрләрен кабаттан укыйм кулыма алып. Шул тиклем аптырата рус сүзләренең күп кулланылуы романдарда. Бұл бит инде шул тистәләрсә елдар шулай язганга күрә безнең әдәби телебез югала язган. Шуңа менә безнең заман язучылары телде байыта гына дип уйлыйм. Рәхмәт. Димәк, һезнең фикерегез китапты тотып, ескәп укуга бер ниндәй бер нәмәлә етмәй. Әйе, шуннан һүзегезне белдерәм. Мин тотып укыганда үземә охшаган урыннарны мотлак каләм менән бухала, ручка менән бухала, төртеп бухала, билдәләп китәм. Чөнки мин шулай укырга өйрәнгән. Үземә охшаган урындарды билдәләп, или яки менә үземә аңлашылмаган һүзләр дә килеп чыгана шул Җәлил Киекбаевтың. Инде шуннан һүзлекте асып мин аңлатмаһын карайым бит инде. Шундай, шуга мин һәр вакыт китапты каләм тотып, ручка тотып укыйм. Рәхмәт. Һез Фәрсәнә Хәбулла кызы бына күренекле балалар язучысы. Уларның балаларга ничәндәйрәк хикәяләр иҗат итү үзенчәлекләрен, әсәрләр, шигырьләр язу үзенчәлекләрен беләһегез. Яшьтәргә, яшь язучыларга бына балалар өчен язучыларга ниндәй теләкләрегез бар? Балалар өчен язучыларга балалар менән күбрәк аралашырга кирәк дип исәпләйм. Чөнки кайбер язучылар үзләренең yeğenдәре тугас яза башлай, улар барбыр балаларның психологиясын, психикасын аңлап бетмәй, әбене укытучы булып эшләгән кеше. Менә безнең Зөлфия Ханнанова, ул Индиярда укытучы булып эшләне. Шул мәлдә балалар өчен язган шигырьләр искитмәле. Чөнки укытучы көн һайын балалар менән аралашып, үзе лә бала булып китә. Шуга балалар менән эшләгән кешенең шигырьләре балаларга шул тиклем якын. Шуга мин уйлыйм, уларга берничә ел бухала, балалар баксаһындамы, пионер лагерында бухала, яки мәктәптә шул балалар менән күбрәк аралашып язышырга кирәк. Чөнки кайсы берәүләр әйтә, ул менә Гарри Поттер һымак әсәрләр кирәк. Ул бит һәр регионның, һәр өлкәнең үзенең геройлары бар. Безнең өчен төп герой ул Урал Батыр образы, мәсәлән, изгелеккә ынтылу, улларны улылау, кешеләрне кешеләү. Теге Гарри Поттер һымак хыялдарга баткан безнең тарафтарга ул бөтенләй килешеп җитмәй дип уйлыйм. Шуга безнең ерлектәге материалды кулланып, бигрәк тә халык иҗадын күбрәк укырга кирәк дип уйлыйм. Чөнки бу башкорт халык эпостарын, Акбузат, Урал Батыр эпостарын мин шулай 5-6 сыйныфта укыганда укыным, өйрәндем. Ул мәлдә зур итеп альбом формасында сыгара торганнар китаптарды. Исем акылым китеп укый торганым шул эпостар, ана шул тиклем тел байлыгы унда. Әлбиттә, язышкан кешегә тик тәрҗемәһен түгел, тәрҗемәһе ул бик ярлы һәм күп нәмәләр дөрес тәрҗемәлә ителмәгән, күп һүзләр. Шуга тик башкорт телендә, халык телендә нисек килгән, шулай укырга кирәк. Мин шулай дип уйлыйм. Буны әлеге вакытта мин Әхмәт Зәки Вәлидиевнең хатирәләр китабын кабаттан бuna укыйм инде. Шул тиклем безнең ардаклы шәхестәрнең буна мәсәлән Әхмәт Зәки Вәлиди Ленин эргәһенә Мстислав Кулаев менән барган. Мстислав Кулаев ул сукындырылган башкорт бит инде. Урыс кәләшен алала Казанда укып йөргән мәлендә уны нитәләр сукындыралар, Мстислав Кулаев булып китте. Хатта Владимир Ильич Ленин bundan һорап куя, нишләп
исемең башкорттыкы түгел дип. Шунан Әхмәт Зәки вәлде аңлатайын, ул суқындырылган башкорт дип. Шул Мстислав Кулаев үзе медицина өлкәһе буенча белгес булса ла, ул башкорт алфавитын үзе төзей бит инде. Башкорт телде белүнең әһәмияте турасында бик күп нәмәләр язып калдыра. Һәм менә Әхмәт Зәки вәлдинең шул хатирәләрендә тагы бик кызыклы хәл, менә бигрәк тә яшьләргә шуны белү кирәк дип уйлыйм. Акса йетмәй, нидәрде полктарда ашатырга, шунаһын бер ташландык спирт заводы була. Стартамак тирәһендә микән, шунда башкорт нидәре Әхмәт Зәки вәлди буйрык бирә инде, приказ бирә, шул спиртты һатып акса эшләргә дип. Шунаһын урыс авылдарынан өйрөлешеп киләләр. Кем сәйнүк тотып, кем кастрюль тотып, кем шешә тотып, кем нинди һавыт таба, шунаһын хатта кранга авызларын куеп эсәләр ди. Хатта бер урыс иркәе теге зор мискә булгандыр инде, ул спирт тултырылган. Шуның ситенә ятып искәндә батып үлә спирт исенә. Шул башкорттардан берәү дә авыз итеп тә карамай. Димәк, эскеселек безнең халыкта бөтенләй булмаган. Һәм шулай нидән Җәлил Киекбаевтың шул тугандар һәм таныштар китабында шулай сынагат бит инде заводтан кайтканда, Быяла заводына авылга ташлаткан авылына кайтканда шешә алып кайта. Йезнәһенә күстән әскәтеп, йезнәһен кыстай, исеп кенә кара инде. Юк, ондай нәмәне эсмәй. Менә безнең халыкта ул искелек булмаган. Ана шуны яшьләргә аңлатыр өчен күбрәк балалар шуны аңлап үсһеннәр өчен аңлатмалы әсәрләр дә язырга кирәк. Кайсы берәүләр әйтә, ул дидактик әсәрләр кирәкмәй, балаларга төрле әсәрләр кирәк. Патриотикта, фантастикала булһын, шигъри әсәрләр дә булһын, төрле мажаралы хикәяләр дә булһын, һәм шул ук вакытта реаль вакыйгаларга нигезләнгән әсәрләр дә булһын. Чөнки балаларның, безнең халкыбызның киләсәге балалар. Әгәр без уларга матур әсәрләр язып, аңлатмалы әсәрләр язып, уларды тәрбияләмәйбез икән, безнең илебезнең киләсәге тимәк булмаячак. Бүгенге көндә ондай әсәрләр бармы? Бүгенге көндә бар. Балалар әдәбияты бүгенге көндә ни хәлдә? Нинди хәлдә? Балалар әдәбияты бик югары кимәлдә хәлдә дип әйтә алмыйм. Прозаиктарда менә Факил Мырзакаев, безнең Һәдият Дәүләтшина премия лауреаты, бик матур хикәяләр яза бит инде. Шунаһын шигырь өстендә менә Әлфия Асадуллина, шунаһын менә Сәрвар Суринаның башкорт халык иҗадына нигезләнгән пьесалар, улар балалар өчен искитмәле. Шунаһын безнең тагы кемдер дә әйтеп китә. Ана шул Зөлфия Ханнанова кызганычка каршы ул дәүләт эшләре менән әлбиттә иҗаттан бик иркен китеп языша алмай, иркенләп языша алмай. Шул ук вакытта безнең элек язышкан апайдарыбыз, агайдарыбызның китаптарын, китап нәшрияты әленнән-әле нәшрләп тора, сыгарып тора. Шуга Кәтибә апай, Фаузия Рәхимгулова, менә Кадир Алибаевтың китабы, шигырьләр китабы искитмәле, унда шул тиклем образлылык. Шуннан Рашид Солтангәрәевтың балалар өчен китабы үзе исән сакта бер вакытта ла сыкмаган хикәяләре сыкты. Улар Сафон Алибаев безнең бит инде искитмәле язучы, инде балалар куеп куйган язучы дип. Шулай, шуннан безнең тәрҗемә өлкәһендә лә рус теленнән тәрҗемә итеп, киресенчә башкортларда рус теленә тәрҗемә итү хәзер киң яелеп бара, чөнки кала балаларының күбеһе уларның аралашу теле барыбер русса бара. Улар башкортса уйлаһалар да, фикерләһәләр дә, үзләренең фикерләрен асып бирә алмайдар. Шуга ике телдәге китаптар күбрәк сыкха, уңышлы була, чөнки укытучыга ла әйбәт эшләү, был һүз нисек языла, был хикәя нимә турысында бара, аңлатыу еңел. Шуга онда язучыларыбыз
бар һәм булыр дип уйлайбыз инде. Әйе, Алла бирһә. Рәхмәт. Фәрзәнә Хәбулла кызы, бүгенге көндә һез ниндәй әсәр өстендә? Ниндәй иҗат җимешегез эшләйһегез? Әсәр өстендә мин балалар әдәбиятының 3нче томын бына шуның өстендә бик оҙаҡ эшләргә туры килде. Бигрәк тә 3нче томында, чөнки безнең яшь яҙыусылар вайымһыҙыраҡ. Уларҙың әсәрҙәрен йыйып алыу үҙе бер ҙур мәсьәлә булып торҙы. Электрон варианттарын алу өсөн хәҙер бит электрон вариантта гына китап нәшрияты ҡабул итә. Шуға шуны эшләп тапшырҙым мин бына 2 ай элгәре, 3нче томы Алла бойорһа 2017-лә сығып өҫтәлдәргә ятыр дип өмөтләнәм. Шунаһын Кәтиб апайҙың, Кинйә Булатованың уның 95 йыллығына ҡыҙғанысҡа ҡаршы бер китабы ла нәшер ителмәне. Мин уның туғанын эҙләп табып, булған китаптарын алып, менә һеҙҙең китапхананың китаптарын алып, балалар өсөн әсәрҙәрен һайлап, 2 телдә шулай әҙерләп тапшырҙым, башҡорт һәм рус телдәрендә. Шулай Алла бойорһа 17-нче йылда сығыр дип уйлайым. Шулай эштәр байтаҡ инде һәм үҙем әле Башҡортостан ҡыҙында Ҡужан мөғжизәһе тигән мәҡәлә сыҡҡайны, теге ялбыр ҡарағастар хаҡында Әбйәл районындағы. Шуның Әбйәл районынан Рәйлә Хафизова тигән уҡытыусы миңә шылтыратты. Фәрзәнә апай, беҙгә тиҙ генә ошо Ҡужан ҡарағастары тураһында әкиәт яҙып ебәрегеҙ, беҙҙең ҡыҙыбыҙ әкиәт конкурсында ҡатнаша, тиҙ булығыҙ дип, шул уның бурысын һорауын үтәп, шул әкиәтте яҙып, мин уларға ебәрҙем, һәм һөҙөмтәһе нисектер инде, уныһын әйтә алмайым. Шулай эштәр бер туҡтаһыҙ ағылып ҡына тора. Шулай насип булһын киләсәктә. Амин. Фәрзәнә Хәбулла ҡыҙы, рәхмәт бөгөнгө беҙҙең менән осрашыуығыҙға һәм иң мөһиме балалар әҙәбиәте хаҡында фекерҙәрегеҙҙе еткереүгә. Ишетеүсе йәш яҙыусылар, шағирҙар, балалар әҙәбиәте өлкәһендә эшләүселәр һеҙҙең фекерҙәрегеҙгә ҡолаҡ һалыр тигән, кәңәштәрегеҙҙе тыңлар тигән ышаныстабыҙ. Амин. Һеҙгә сәләмәтлек, ижад ҡомарығыҙҙың һүнмәүен, балҡып тороуын теләйбеҙ. Яңынан яңы матур әҫәрҙәр ижад. Амин. Рәхмәт, үҙегеҙ.